Габдулла Тукайга багышланган күп санлы чаралар арасында флешмоб дигән заманча алым популярлашып китте. Чит төбәктә яшәүче татарлар Татарстан артистлары белән берлектә флешмоб форматындагы 2 клип әзерли. Ниндиләр икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белешеп кайтты. Флешмоб өчен Габдулла Тукай шигыренә язылган пар ат җырын сайлаганнар. Габдулла роле Рөстәм Асаевка тапшырылган. Без инде үткән елда Казан шәһәр филармониясе белән мондай флешмоб эшләгән идек. Быел инде международный гаиләне халыкара шуңа күрә инде чын күңелдән мондай эшләрне чын күңелдән башкарабыз. Монда инде теге уйларга вакытта кирәкми, уйларга да кирәкми, монда эшләргә кирәк. Чит төбәктә яшәүче татарларның да мондай чараларда беренче генә катнашуы түгел. Алар бик теләп бу эшкә җитди итеп алына. Чехиядән Кыям Курмакаев үзенә бирелгән кучер ролен бик тә ошаткан. Үзбәкстанда яшәүче җырчы милләттәшебез Фирүзә Хәйдәрова да образга керергә тырышып, хәтта атка атланган. Пар ат җырына видеоклип әзерләүдә Татарстан җырчылары да бик күп катнаша. Бу клипта безнең инде җир шарының төрле илләрендә, төбәкләрендә кирәк яшәгән татарлар катнаша. Бу инде бер яктан караганда дөресен безнең менә шушы төрле илләргә таралган татарларны берләштерү максаты. Шуңа күрә монда инде безнең Төркиядән дә бар, Чехиядән дә бар, Үзбәкстаннан да бар. Без гомумән үзебезгә бер шундый хәзер бит инде бик заманча чат төзү дигәнме, барыбыз да аралашабыз. Бер-беребезне белмидек, без бер-беребез белән таныштык, дуслаштык. Әлеге заманча чараларны Анталия татарлары оешмасы вәкиле Оксана Назарова башлап йөри. Ул инде аны беренче тапкыр гына үткәрми. Аеруча безгә Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов хәер хаклы. Һәр вакыт ярдәм итә дип рәхмәтләрен җиткерде. Шулай ук татар мультфильм төшергән әкияткә нигезләнеп, туган тел шигыренә балалар флешмобы да әзерләнә. Мине Габдулла Тукай клипына катнашырга чакырдылар. Мин анда шигырь сөйлим. И туган тел, и матур тел. Әнкәмнең теле. Флешмоб форматында әзерләнгән пар ат җыры һәм туган тел шигыри клиплары тамашачыга 26 апрельдә тәкъдим ителә. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.